Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 14 ноябрь сишәмбе. Туры эфирда сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлим. Тапшыруыбызның иҗат төркем белән бергә шушы минутларда безнең белән булган тамашачыларга күтәренке кәеф, матур, файдалы көн теләп калабыз. Халык сынамышлары бүген көн җылы килсә, кыш та җылы булыр ди. Синоптиклар исә бүген 6 градуска кадәр җылыта дип фаразлый. Булай булгач, кыш кар күрүләре икеле бит әле. Ә менә яңа ел һәм бүгенге көнгә кереп калган кайбер тарихи вакыйгалар алда төгәл булачак. Ел сайын 14 ноябрьдә бөтен дөнья диабет белән көрәшү көнен билгеләп үтәләр. 1922 елның гыйнварында яшь Канада галиме Фредерик Бантинг тарихта беренче тапкыр шикәр диабетының авыр формасы белән интеккән 14 яшьлек малайга инсулин инъекциясын ясап, гомерен коткара. Ачышы өчен Нобель премиясе лауреаты була. 14 ноябрьдә логопедлар һөнәри бәйрәмнәрен, халыкара логопед көнен билгеләп үтә. Логопедия педагогик фән тармагы ул сөйләмне бозуны, аларны кисәтү, ачыклау һәм бетерү ысулларын өйрәнә. Сөйләм бозуларын коррекцияләү мәсьәләләре турындагы беренче язмалар 17 гасырга ук карый. Россия социологлары бүген үзләренең рәсми булмаган һөнәри бәйрәмен социолог көнен билгеләп үтә. Социология мөнәсәбәтләрне һәм закончылыкларны ачып, җәмгыятьне бердән-бер бөтен система буларак та, аерым иҗтимагый институтлар буларак та өйрәнә торган фән. Һәр яңа көн гомер китабының укылырга тиеш бер бите. Соңгы ноктасына кадәр укымыйча ябып куеп булмый ул битне. Фәнис Яруллин. Искусство жить, яшәү сәнгате мәдәни проектының үз өйле булуына 1 ел тула. Мәйданчык сәнгатьне бәяли һәм аның белән камиллеккә омтылып яшәүче кешеләрне җәлеп итү максатыннан оештырылган иде. Төрле юнәлештәге кичәләр, концерт программалары, укучылар өчен лекциялар һәм башка бик күп чараларны сәнгатьне яратучылар күптән үз итте. Уникаль проектның авторы, филология фәннәре кандидаты Айсылу Әхмәтшина бүген студиябызның кунагы. Айсыл ханым, хәерле көннәр, исәмсез? Исәмсез. Үземә дә сездә кунакта булырга насыйп булды һәм искиткеч матур, нурлы мәйданчык, ә инде менә сезнең кебек шундый менә мөлаем, нурлы йөзле хуҗабикә каршы алу, тагын да менә шушы матур мәйданчыкка нурлар өсти. Зур рәхмәт сезгә менә шундый мәйданчыкны булдырганыгыз өчен. Инде менә юнәлешләрегездә бик күп, 7 төрле ялгышмасам, шуларның һәрберсенә әз генә булса да тукталып китик әле. Әйе, безнең менә мәдәни агарту проектында, яшәү сәнгате проектында 7 юнәлеш бар хәзерге моментта. Ул инде әдәбият та, сәнгать та, без философиягә дә бәйле очрашулар үткәрәбез. Безнең 7 искиткеч белгечебез бар. Алар шул лекцияларны үткәрәләр, төрле яшьтәге кешеләр өчендә үткәрәбез. Һәм инде шул лекциялардан башка тагын без иҗади очрашулар үткәрәбез. Иң яраткан безнең юнәлешебез әле шул. Без танылган режиссерлар, актерлар, анда композиторлар, рәссамнар белән шундый очрашулар үткәрәбез. Һәм инде тагын әйтеп китәсем килә, без әле тагын яшьләргә дә бик ярдәм итәргә әйе омтылабыз. Шуңа күрә менә бездә хәзер үзебезнең өебез дип әйтәбез бит инде. Бу безнең мәдәни агарту проектының. Анда без төрле күргәзмәләр дә үткәрәбез. Менә хәзерге моментта, мәсәлән, 3нче тапкыр инде Байсабадагы балаларның мозаикадан эшләгән эшләр эленеп тора. Менә күптән түгел шул Байсабадан балалар килделәр. Без аларга дипломнар бирдек. Без аларга шәһәрдә экскурсиялар ясадык. Минемчә инде ул андый ярдәм кирәк, чөнки ул алар өчен бик зур стимул. Һәм инде менә иртәгә мәсәлән, бездә менә Владимир Спиваков фондының бик талантлы балалары чыгыш ясаячак. Анда инде домрада, скрипкада, рояльда, баянда менә ул инде 3нче концерт булачак. Музыкаль кичә көтелә. Менә бу экспертлар белән хезмәттәшлек итәбез дип сөйлисез бит инде, аларның исем фамилиялары бармы? Кайлардан эзләп таптыгыз аларны? Үзегез чыктыгызмы? Ничек булды? Ничек алар сез белән хезмәттәшлек итәргә менә шулай табылдылар? Миңа шул сорауны бирәләр. Мин әйтәм, ничектер Алланың рәхмәте белән килеп чыгадыр дип уйлыйм иде. Үзләре ничектер килеп чыгалар. Алар чынлап та бөтенесе бик көчле белгечләр. Чөнки без бит төрле яшьтәге кешеләр белән эшлибез. Без бит авыр темаларны алабыз. Менә безнең инде проектыбызның максаты менә авыр әйберләр турында җиңел итеп сөйләү. Ул бит инде талантларын күрсәтә бу белгечләрнең. Шуңа күрә нинди яшьтәге кеше безнең лекциядан чыкса да, алар әйтәләр, бигрәк кызык булды, менә белемебезне арттырдык дип чыгып китәләр. Менә безнең өчен бу иң мөһим
мөһиме шул. Без бит инде ничек кешеләрне, һәрбер кешене ничектер мәдәниятка якынлаштырырга тырышабыз. Аларның менә күз аулавын ничектер киңәйтергә тырышабыз. Әйе. Һәм инде менә авыр әйберләр турында җиңеләйтеп сөйләргә, аңлашырлык итеп. Әйе. Сез бит инде һөнәрегез буенча инглиз теле укытучысы. Белүемчә шулай бит, әйме? Әйе. Менә бу мәдәниятка кайчан кирип киттегез? Кайчан менә сездә кызыксыну уянды? Ул беләсезме ничек? Менә яшәү сәнгате шул мәдәни агарту проект, ул шәхсән үзем өчен яшәү рәвеше дип уйлыйм. Чөнки мин гомерем буе белем бирү өлкәсендә эшләдем. Һәм инде һәр көнне дип әйтсәм дә була, үземнең белемемне арттырырга тырыштым. Шуңа күрә бу проект шуңа бер далил дип уйлыйм. Анарсын инде дөрес әйтәсез, мин шул инглиз теле укыттым, бик күп еллар укыттым, минем үземнең мәктәбемдә булды Телман исемле. Ләкин ничек менә шулай күңелем гел шул мәдәниятка менә минем ничектер тартылды. Һәм бер заман менә мин һаман да хәтерлим, филология факультетын тәмамладым бит инде мин. Бер 10 ел әйтәм инде 10 ел китаплар укый алмадым. Әллә күп булган факультетта. Шул 10 елдан соң бер заман мин шулай китап алырга кирдем дә. Кибеткә меңнәгән китап күрдем дә хәзер уйлап басып торам. Әйтәм, бу меңнәгән китап арасынан нинди китап сайлап алырга? Хәзер ул әйбәт булырмы, кызык булырмы? Аның бит әле вакыты да юк укырга. Әйтәм, ул китап ярар кызык булыр да, кем белән мин анарысын бу китапны укыгач, кем белән сөйләшеп, кем белән фикерләшермен дип уйладым да, ничек шулай бу килеп чыкты? Ул үзем белән укыган бер кызның телефонын таптым да шалтыраттым. Мин әйтәм, Жанна, менә минем шундый хыялым бар. Әйдә әле без синең белән менә әдәби клуб оештырабыз дим. Әйтәм, син безгә бер китап бирәсең, бер сыйфатлы китап. Без аны әйтәм, бер ай эчендә укыйбыз. Аннарысын анализлаштырабыз синең белән. Бу ничек, әйтәм, Жанна шулай ризалашты шулай бергә. Без шуны башлап җибәрдек, ләкин әйтәм, инде анда 2 генә кеше йөри иде баштан. Аның әле 2 кешенең берсе үзем идем. Баштан 2 кеше булды. Аннарысын инде берничә айдан соң 3 кешегә әйләнде, 4 кешегә. Хәзер инде безнең әдәбиятка багышланган очрашуларыбызга 10 ел. Менә ул 10 ел эчендә хәзер инде 80-нән артык китап укылган, сыйфатлы китап. 80-нән артык китапны анализлаштырдык. Менә хәзер инде һәрбер очрашуыбызда бездән ничек менә 30лап кеше утыра. Менә безнең өчен ул бик зур горурлык. Менә шуннан башлап хыяллана белергә дә кирәк икән, күрәсез. Күп кеше хыяллана, башлап җибәрә дә, әз генә бармаса ташлыйлар ул эшне. Менә бик ышанырга кирәктер дип уйлыйм. Менә минем хыялым тормышка ашты. Әйе. Нәкъ менә сәнгать мәңге яшәячәк һәм безне асылыбызга кайтарачак һәм гел ул нинди генә вакытлар булмасын дип менә бу сез бер интервьюда шулай дип әйтәсез, име? Тамашачы кунаклар белән менә фикер алышканда күбрәк кайсы юнәлешләр аларны кызыксындыра бүгенге көндә? Беләсезме, ничек дип әйтәм? Һәрбер юнәлеш уникаль. Чөнки безнең белгечләребез уникаль дип әйтсәм дә була. Безгә йөрүче халык шундый күп хәзер, һәр кеше үзенә кызыклысын таба. Ләкин менә хәзерге моментта безнең тагын бер юнәлеш килеп чыкты. Әле аның турында мин әйтмәгән идем бугай. Ансы ничектер. Без менә хәзер милли темаларны күтәрә башладык. Менә безнең хәзер яныбызда Гөлшат Нугайбекова исемле коллекционер килеп чыкты. Менә берничә тапшыруда төшергән идек инде. Ул безгә менә милли баш киемнәре турында мәсәлән сөйли, милли бизәнү әйберләре турында, ничектер менә бу чигелгән сөлгеләр турында менә төрле лекциялар үткәрә башлады. Әле ул бит әле лекция сөйләү генә түгел, аның коллекциясе бик бай, бик бай. Без әле ул әйберләрне тотып та карый алабыз. Менә анысы иң мөһим, хәзер карап торам, бик күп кешеләр кызыксыналар, киләләр. Әле ул бит әле документаль информация бирү генә түгел, Гөлшат Нугайбекова ягыннан күрсәтү генә дә түгел. Ул беләсезме ничек? Менә кешеләр һәрбер кешене ничектер үз гаиләләренең тарихы белән кызыксынырга өйрәтә. Менә иң мөһиме шул, лекциялардан соң безгә менә кешеләр шалтыраталар. Әле күз яшьләре дә килеп чыга. Кешеләр шалтыраталар, әйтәләр, менә без авылга кайтып килдек. Менә әбиләребез белән сөйләштек. Әбинең сундыгында менә шундый чигелгән сөлгеләр таптык. Менә шундый әйберләр дип кешеләр менә шуның белән кызыксына башладылар. Кем белгән? Бәлки менә шулай үз тарихларын белеп, лекциялар хәзер бик популяр. Менә хәзер әле 3нче тапкыр мәсәлән закламый кабатлаячак без менә шул милли бизәнү әйберләренә багышланган очрашуны халык сырый. Үзе сорап киләме? Әйе, сорап киләләр. Шуңа күрә менә тагын үткәрәчәкбез шундый. Шуннан да менә һәрбер очрашу уникаль дип әйтәбез. Һәрбер тема, һәрбер лекция. Менә иң амбициоз проектларыгызны кайсы әйтер идегез? Менә бу yerдә истә калганы.
барсы да истеп калырлык. Ул иҗади очрашулар турында сөйләшсәк инде, анда бит инде бигрәк кызыклы кешеләр киләләр. Һәрберсе уникаль, һәрберсе талантлы, шуның хәтле сәләтле. Алар ничек менә бик мөһим әйбер, менә алар үзләренең тормыш юлы турында сөйлиләр, әйме? Үзләренең иҗаты турында сөйлиләр. Безнең халык өчен ул бик кирәкле әйбер. Мәсәлән, менә Фәрит абый Бикчентаев белән без үткәрдек берничә очрашу, безнең бит әле урыс кешеләр дә йөри. Әлбәттә. Башка милләт кешеләре алар яратып йөри башлыйлар театрга. Әле алар безне дә уздыралар. Әле күп кайсы бер спектакльләрне 5 тапкыр карыйбыз ди. Ул бит менә Фәрит абый шулай кызыксындырды аларны. Менә һәрбер менә юнәлештә шулай менә Миләүшә Хәйруллин белән мәсәлән, аның белән сөйләшеп, менә алдагы әйткән сүземә әйләнеп кайтам. Чөнки һәрбер кунак, һәрбер эксперт ул чыннан да шәхес. Шуңа күрә алар башка кешеләрне үзләренә җәлеп итә алалар. Тиздән Айсылу ханым яңайлар. Менә кызыклы проектлар әзерләмәй калмагансыздыр әле. Тамашачыларны, килүче кунакларны нәрсәләр көтә алда? Безнең бик күп очрашулар булачак декабрьдә. Менә хәзер планны корып ятабыз. Анда инде дуслар өчен дә менә бер очрашу үткәрмәкче булабыз. Безнең менә якын дусларыбыз дип әйтим инде. Ул бит инде журналистлар арасында да андый дуслар бар. Бик безгә ярдәмчеләр дә бар. Фикерләр белән менә без фикерләрдәшләр белән ана аларга рәхмәт әйтеп, менә без алар өчен дә бик матур гына шундый бер ишара уздырырга маташабыз. Шуны әзерлибез. Шунда сорамакчы булам. Сезнең бит инде Казанда гына түгел, башка безнең башкалабызда һәм инде башка төбәкләрдә дә яшәгән мөмкинчелегез бар. Сез барыбер дә Казанда калгансыз. Татарстан сезне кайсы ягы белән җәлеп итә? Ни өчен ташлап китә алмыйсыз? Ташлап китә алмыйм, ташламыйм. Чөнки мин Казан кызы, мин Казанда тудым. Менә әйтәм, татар теле белән генә хәзер бик җиңел түгелдер дип уйлыйм, ләкин менә татар телемне дә бик шомартырга тырышам инде мин. Ничек тә булса мин әйтәм, телемне саклап калырга тырышам. Әти-әниләр 20 елдан артык Мәскәүдә торалар, ләкин инде менә мин Казанныкы. Мәйтәм, без Казанда кемдер бит инде бу мәдәният әйберләре белән дә шөгыльләнергә тиештер дип уйлыйм. Шуңа күрә булдыра алганчы эшлибез. Шуңа күрә мин монда. Командагыз, менә бу фикердәшләрегез күпме сезнең? Күп. Бик күп дип әйтергә мөмкин, чөнки без инде 10 ел эшлибез. Барыбер кызыксына торган кешеләр күп, кемнәрдер булай ярдәм итәләр безгә, фикердәшләребез дә бик күп. Ләкин иң безнең фикердәшләребез ул безнең тамашачы. Чөнки безнең менә шундый традиция да бар, безнең лекциялардан соң. Безнең шундый традиция, безнең бит әле бик зур түгәрәк өстәлебез бар, сез аны күрдегез. Без шунда җыелабыз. Шәйләр эчәбез, почмаклар белән татарча. Шул вакытта инде без лекция турында да сөйләшәбез. Мин инде минем эшем нинди? Мин бит кешеләрне бик яратам. Мин чынлап та кешеләр белән аралашырга бик яратам. Мин тыңлап торам әкрен генә. Кешеләр нәрсә турында хыялланалар. Кемнәр белән очрашасылар килә. Нинди темаларга сөйләшәсе килә. Менә шуларны тыңлый. Аннары соң инде без уйлаган әйберләрне билгеләп куясыз да. Аннан соң шул темаларга без инде очрашулар эшлибез. Оештырасыз, ярый. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Менә бу матур мәйданчыгыгыз матур эшләр белән тамашачыларны шатландырып торсын. Менә бу проект дәвамлы булсын иде. Шулай бит әйе. Һәм инде матур көннәр телибез үзегезгә. Матур көннәр, яңа айларда да очрашып торган насыйп булсын үзебезгә. Шулай бит? Амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт. Уңышлы матур көн. Рәхмәт. Бөек социалистик революция тарихына калабызның ратуша бинасы ничек кирип калган? Тарихчы Айрат Фәйзрахманов бу турыда күп кенә кызыклы мәгълүмат җиткерә. 22 июльдә милли мәдәни автономия игълан итә мөселманнарның һәм инде менә бу утырышның карары нигезендә милли мәҗлес җыелырга тиеш була һәм ул милли мәҗлес 17 елның ноябрендә Уфа шәһәрендә җыела. Анда берничә комиссия, министрлык төзелә, шактый актив менә бу милли мәҗлес утырышларында яшьләр була. Айрым федералистлар фракциясе тәкъдиме нигезендә Идел Урал штаты игълан итү турында, төзү турында карар кабул ителә. Һәм инде менә бу карар нигезендә 17 елның ахырында, 18 елның башында икенче бөтен Россия хәрбиләр мөселман съезды җыела.
ул шулай менә бу ратушада бүгенге ратуша бинасында уза элекеге дворян җыелышы бинасында алар җыелалар. Ул съезд 2 ай бара диярлек. Шактый кайнар бәхәсләр анда була. Анда шулай Муланур Вахидов, Мирсаид Султангалиевлар, Ильяс Алкиннар һәм башка безнең кемдер кызыллар ягына, большевиклар ягына күчкән кешеләр чыгышлар ясый, кемдер анарсын аклар ягында көрәшә. Һәм менә бу съездның карары нигезендә 18 елның 1 мартында Идел Урал штаты игълан ителергә тиеш иде. Әмма кызганычка каршы бер көн кала менә бу Идел Урал штаты лидерлары беренчеләрдән булып Ильяс Алкин кулга алына һәм кулга алынып менә монда театраль мәйданда бу Идел Урал штаты игълан ителми кала. Бер ай дәвамында диярлек шундый каршылык булган Кызыл гвардия, Кызыл армия гаскәрләре, матрослар бер яктан, Муланур Вахидов, Мирсаид Султангалиевлар, Якубчановлар бер яктан, алар кызыллар ягында булар, икенче яктан Ильяс Алкин, аларның 5000 гаскәре була. Бөтен шәһәр диярлек көтеп кала ниндер кан кыйгыч вакыйга. Әмма кан кыйгыч вакыйга булып чыкмый. Бер яктан алар, икенче яктан Идел Урал республикасы идеясе тормышка ашырылмый. 18 елның март ахырында, апрель башында инде бу гаскәрләр тарала. Милли Уфада безнең милли мәҗлес тарала һәм менә 18 елның апрель айында инде Совет власте большевиклар үзенә хакимиятне татарлар арасында ала. 20 елның майында большевиклар тарафыннан ТССР төзелү турындагы декрет кабул ителә. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Тапшыруыбызга матурлыктан күңелле җыр куя. Көнегез матур үтсен, исән, имин булыгыз.